1989 ел ничек башланып китте соң? Татарстанда зәмһәрир суыклар 30 дәрәҗә тирәсе. Ел башында ук СССРда чираттагы җан исәп уза. Аны тарихчылар иң демократик кампания дип бәяли. 1979 ел белән чагыштырганда татарлар саны 7%-ка үсә. Рәсми рәвештә Советлар Берлегендә 6,650,000 татарның яшәве ачыклана. Шуннан да шул саннарга таянып, біз демографик яктан татарның булган хәзерге вакытта санын билгелей алабыз, ягъни аның нигезендә эшли алабыз. Иң зур үзгәреш ут күршеләрдә, Башкортстанда. Татарлар саны 1979 елгы җан исәпкә караганда 180 мең кешегә арта. Башкортлар саны 72 меңгә кими. Сон ягыннан беренче урында урыслар 1,5 миллион кеше. Икенче урында татарлар 1,120,000. Республикага исем биргән башкортлар исә 3нче урында гына 1 миллионга да җитми. 863 мең кеше. Башкортны бит гомумән гел арттырып күрсәтү мөмкин түгел. Ни өчен дигәндә, чөнки шуннан да татар җәмәгатьчелеге тарафыннан басым йыгынты ясала иде. Беренче чиратта зиялылар тарафыннан. Икенчесе шуннан да Татарстан хөкүмәте, Татарстан элитасы күзәтеп тора иде. Ул чакта багланышлар көчле иде, күрәсең, Башкортстан белән. Һәм дә ген Татарстанда яңа партияга яңа кешеләр килделәр. Шул тарафтан, мәсәлән, Минтимер Шәймиев үзе актаныштан булу сәбәпле, ул күрәсең теге, ул бит инде Башкортстан белән шигендә урнашкан. Шуңа күрә алар андагы вазгыятны яхшы белә иде. Инде бит ачыклык заманы һәм журналлар, төрле журналлар, бигрәк тә Мәскәүдәге теге калын журналлар ачык материаллар бирә башладылар һәм анда Айдар Хәлимнең «Язык мой, друг мой» дигән мәкаләсе чыкты. Ул мәкалә нәкъ менә шушы проблема турында иде. Башкортстандагы хакимиятның җирле татарларны башкортлаштыру белән шөгыльләнү турында. Без аны шуннан соң инде ничектер якыннан белдек. Әлбәттә, галимнәр, Казандагы галимнәр, интеллигенция бу хакта белгәндә, мин үземнең менә студент хатирамны сөйлим. Минем өчен ул проблема менә шулай пәйда булды. 89 елгы җан исәп ачыклык чорында уза. Исәп шуны да әйтергә кирәк. Башкортстан түрәләренең элекке җан исәптә татар һәм башкорт саннары белән уйнавын рәсми Мәскәү Башкортстанда инде күптәннән утырган җитәкче Мидхәт Шакировка каршы кулланмакчы була. Аны авторитар идарә алымдарын куллануда гаеплиләр. 1987дә ул эшеннән алына. Әмма аның милли өлкәдәге хаталарын тәнкыйтьләү дәвам итә. Чираттагы җан исәп узарга 1 ел кала Уфага Мәскәүдән КПСС үзәк комитетының политбюро әгъзасы Егор Лигачев җитәкчелегендә комиссия килә. Башкортстанның яңа җитәкчесе инде җан исәп саннарын үзгәртү белән шөгыльләнми. Мидхәт Шакиров заманында булар барысы да бик административ юл аша эшләнде. Менә истән күрсәтмә төшерелде. Сезнең районнан, мисал өчен Илеш районыннан шул хәтле башкорт кирәк. Аны шыпырткына авылны башкорт итеп яздыралар да, аны халык белми дә кала. Ачыклык заманы җиткәч, булар барысы да ничектер җәмәгатьчелеккә мәгълүм була башлады. Шуннан соң татарлар арасында әлбәттә кире үз милләтләренә кайту тырышлыгы артты. Брежнев үлеп китте, Андропов үлеп китте, гомумән сәяси вазгыять үзгәрде. Шуңа күрә обком кешеләре дә үзгәрде ул чакта. Обком кешеләре Мәскәүдә төп кешеләр үзгәрсә, обкомда мәсәлән җирле мәэмурлар үзгәрсә, димәк аның концепциясе дә үзгәрә. Эшкә һәм дә төп мәсьәләләргә карашлары да үзгәрә. Шуңа күрә Башкортстанда
вазгыять шулай үзгәрде. Шакиров киткәннән соң Горбачев анда Равмир Хабибуллин деген кешене куйды. Ул бернинди сәясәтче дә түгел. Гомер буе хуҗалыкта эшләгән, нефть чыгару өлкәсендә, Татарстанда да эшләп киткән, Пермьдә да эшләп киткән, һәм аны беренче секретарь итеп куйдылар. Ул татар, ялгышмасам, Чакмагыш татары иде. Һәм ул килгәчтән менә бу башкортлаштыру тукталды. Нәкъ җанисәп алдыннан. Шуңа күрә дә җанисәпне 89 елгы җанисәпне мин чыннан да иң демократик дип саныйм. Шуннан соң хәзерге Башкортстанның административ чикләрендәге татарлар күпләп кире татар булып языла башладылар. Татарлар сан ягыннан Башкортстанда 13 ел дәвамында икенче халык булып санала. 2002 елда Муртаза Рахимов чорында җан исәп нәтиҗәләре тамырдан үзгәрә. Башкортлар саны кинәт 357 мең кешегә арта. Татарлар 130 меңгә кими. Татар галимнәре һәм орындагы татар активистлары Башкортстанда яна татарларны башкортлаштыру сәясәте алып барыла дип саный. Башкорт ягы моны татарлашкан башкортларның кире үз милләтенә кайтуы дип атый.